Ан ибн Габбас أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم قال فقال Ибн Габбастан хәбәр ителә, бер кеше пәйгамбәребез янына килеп әйтә: Инна әби мата ва лам яхуҗ. Афа афа ахуҗҗу анху? Минем әтием үлде, ди, ләкин хаҗ кылмады. Ягъни хаҗ кылмыйча үлеп китте. Аның өчен хаҗ кылыйммы дип сорый пәйгамбәребездән. Кала, Араайта лау кана аля абика дейнун, акунта кадияту? Кадияху? Пәйгамбәребез әйтте, әгәр синең әтиең әҗәт бирмичә, әҗәт белән үлеп китсә, син аның әҗәтен түләр идеңме, ди. Нагам, әйе, ди. Кала, хуҗҗа ган әбика. Шуннан соң пәйгамбәребез әйтте, әти, әтиең өчен хаҗ кыл, диде. Әтиең өчен хаҗ кыл, диде. Бу хәдистә башкалар өчен хаҗ кылуга дәл, бу хәдис башкалар өчен хаҗ кылуга дәлил булып тора. Шуңа күрә башкалар өчен хаҗ кылырга ярый, ләкин моның шартлары бар. Моның шартлары бар. Кемдер өчен хаҗ кылучы кеше иң беренче үзе өчен хаҗ кылырга тиеш. Әгәр кеше үзе өчен хаҗ кылмыйча башкалар өчен хаҗ кыла икән, бу дөрес түгел. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям башка хәдистә әйтте, әнна аһа әйе, әнна наби саллаллаһу алейхи ва саллям сами'a раҗулан якул ләбәйкә ан шубрама, шубрамата. Ягъни пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям бер вакыт бер кешенең тавышын ишетә хаҗ хаҗ кылыр алдыннан. Мин ди, менә мин Аллаһ каршында шубрама өчен хаҗ кылам дип әйтә бу кеше. Шуннан соң пәйгамбәребез сорый, Мәни шубрума? Кем ул шубрума ди? Каль, бу кеше әйтә, Ахун ли, әү карибун ли. Бу минем абыем ди, ягъни якын туганым ди. Калә, пәйгамбәребез сорый, Хаҗәҗтә ган нәфсик, син үзең үзең өчен хаҗ кылдыңмы ди? Бу кеше әйтә, Лә, юк ди. Каль, шуннан соң пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, Хуҗҗа ан нәфсика, сумма, әйе, Хуҗҗа ан нәфсика, сумма, хуҗҗа ан нәфсика, сумма, хуҗҗа ан шубрумата. Башта үзең өчен хаҗ кыл ди, аннан соң инде шубрума өчен хаҗ кыл. Шуңа күрә, әгәр берәр кеше өчен хаҗ кылырга телисең икән, иң беренче син үзең өчен хаҗ кылырга, кылырга тиеш. Үлгән кешегә килгәндә, үлгән кеше өчен хаҗ кылу иглакил баб ва имши. Туриду иля Шуңа күрә әгәр син үлгән кешегә килгәндә, үлгән кеше өчен хаҗ кыласың килә икән, мәсәлән, әти-әниең булсын ул, башка кеше булсын ул, моның әгәр ул шушы кеше үлгән кеше мөселман булып, Аның хаҗ кылырга нияте булып, мөмкинчелеге булмаса, бу хаҗ кылып, шушы хаҗ кылырга теләп, ул моны булдыра алмыйча, авыру сәбәпле һәм башка сәбәпле үлеп китә икән, әйе, аның өчен хаҗ кылу аңа файда китерәчәк. Ләкин ниндидер кеше яшәп, аның мөмкинчелеге булып, ул хаҗ кылырга теләмәде, уйламады, аның теләге дә юк иде, ул үлгәннән соң аның өчен хаҗ кылу, әлбәттә, аңа файда китермәячәк. Чөнки аның теләге юк иде бу гамәлне эшләргә. Ә инде шулай ук Тере кеше өчен дә хаҗ кылырга ярый. Әгәр берәр тере кеше булып, аның акчасы бар икән, ләкин хаҗга барырга сәламәтлеге юк икән, аның өчен хаҗ кылырга ярый шулай ук. Ул да шулай ук үзе өчен акча биреп, э, башка кешене хаҗ кылырга җибәрә ала. Ләкин бүгенге көндә күрергә туры килә, кайбер кеше акчасы бар, сәламәтлеге бар, ләкин бармый, э, барырга теләми, кемгәдер акча биреп җибәрә. Мондый хаҗ дөрес түгел. Чөнки аның хаҗ кылырга мөмкинчелеге бар иде, сәламәтлеге бар иде. Аңладыгызмы шартларны? Аллаһу галәм.